Сәлам кызлар, малайлар. Сезне гадәттәгечә тылсымлы, могҗизалы әкиятләр иленә чакырам. Бүген мин сезгә күгәрчен белән кырмыска турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Үсі көнне сусаганын басырга күгәрчен инеш буена су эчәргә төшкән. Караса, агым суда кырмыска йөзеп бара икән. Кырмыска судан чыга алмыйча, әле бата, әле калка икән. Күгәрчен мискин кырмысканы жәлләгән һәм аңа фикус яфрагын ташлаган. Ләкин кырмыска фикус яфрагы өстенә менә алмаган. Яфрак агып та киткән. Күгәрчен томшыгына кыры чыбык капкан да агым судагы кырмыска янына ишеп киткән. Кыры чыбыкны суга ташлаган. Кырмыска аңа үрмәләп киткән. Шуннан соң күгәрчен томшыгына кыры чыбыкны капкан да урманга ишеп та киткән. Үлемдән коткардың дигән кырмыска күгәрченгә. Мин дә сиңа берәр тапкыр ярдәм итермен әле үзеңә. Син минем томшык очы кадәр дә юк. Нинди ярдәмең тияр? Ничек итеп коткарырсың икән син мине? Дигән күгәрчен. Ләкин кырмыска аның бу сүзләренә үпкәләмәгән. Тагын бер тапкыр рәхмәт әйтеп, үз юлы белән киткән. Икенче көнне күгәрчен оясында йокымсырап утыра икән. Шунда аны аучы күреп алган. Синә, мылтыгын тези башлаган. Атам гына дигәндә, бөтенсен күреп торган кырмыска аның гәүдәсе буйлап үрмәләп менгән. Үрмәләп менгән дә муеныннан каты итеп тешләп алган. Аучы авыртудан ни эшләргә белмичә кырмыскага сугам дип кизәнгәндә ялгыш мылтыгына баскан. Мылтык тавышын ишеткән күгәрчен тизрәк оясыннан ышып киткән. Күгәрчен үзен бу үлемнән кем коткарганын белмичә дә калган. Кырмысканың сөенече эченә сыймаган. Чөнки ул авыр вакытта ярдәм килүнең нинди бәхет икәнен бик яхшы белгән. Менә шулай, дусларым, кечкенә генә кырмыска күгәрченгә нинди зур ярдәм күрсәткән. Күгәрчен белмичә дә калган. Чын күңелдән ярдәм итүче аның турында кычкырып да, сөйләп тә йөрми. Дуслар, без кошларга, бөҗәкләргә, җанварларга, табигатькә ярдәм итә алабызмы соң? Без булыша алабыз, хайваннарга, аларга басырга кирәкми. Чыпчыкларга ияр ясыйбыз әтием белән. Кошларга кышкыны кирәк ипиләр бирергә. Ашларны сындырга ярамый. Хайван керсә игә я бөҗәк я кош. Алар яшатырга кирәк, аларны я тәрәзәне ачырга, тохамаларны ычтыртырга. Без дә табигатькә ярдәм итә алабыз. Әйдәгез, кошларны, хайваннарны рәнҗетмик, чәчәкләрне таптамыйк. Табигатькә чыксак, үз артыбыздан чиз тартып калдырыйк. Табигатькә карата игътибарлы булыйк. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.